Сезгә бик зур рәхмәт. Моның белән э, эш иткән кешеләргә, бу әһелләргә бик зур рәхмәт инде. Исәнлек, саулык белән яшәргә язсын. Намаз укыган кешеләргә, укымаганнарга да исәнлек, саулык телим инде. Самое главное, чтобы бик яхшы гына яшәсеннәр. Ул мәчет Тәге әһелләргә дә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Ходай Тәгалә, Ходай Тәгалә һәммәбезгә всем нам, чтобы доброе здоровье, чтобы давали. Дай Бог, чтобы это самый вот этот коронавирус там утихло, чтобы все спокойно могли прожить, чтобы всем было хорошо, отлично. Вот мне такое пожелание. Бик зур рәхмәт яусын, улым, исән-сау эшләгез. Китергәнегез өчен аягы сулыксыз, лаусыз булсын. Я Рабби, Аллаһы Тәгалә сезгә арттырып бирсен. Я Рабби, исән-сау йөрегез, биргән ярдәмнәр өчен Аллаһы Тәгаләгә рәхмәт укып, дога кылырмын.